Фронт разведчигі мәғариф ветераны Дон ордені кавалері Мансур Зиннурулы Зиннуров һәр жердә көтелгән қонақ. Туған як музейында болып, коммутаторға шылтырата торган телефон, патефон, туку һәм җон җигерләү станокларын якыннанрак күреп, Мансур ага борынгыларның көнкүреше экспонатлар белән танышты. Һәр нәрсәдә үзенең яшьлеген күрүен әйтте. Минем әткәй дә фронттагы. Ленинградта хезмәт итте. Ул 2 ай алдан киткән иде, мен мәлләгә кадәр озата барган идем. Ondan sonra миннән 2 ай алда кайтты. Мансур Зиннуров чын дуслык аркасында һәлакәттән катылып калган. 1943 елның февралендә ул сугышкан часть сугышларының берсендә уңышсызлыкка дучар була. Безнең гаскәрләр чигенәләр, авыр яраланган Мансур Зиннурулы дошман территориясендә кала. Башкорт егете Хадиулла Зиннатуллин дустының югалуын белгәч төнлә аны эзли китә. Таба да куркып кала. Аңсыз һәм күзсез, моңгаендагы ярасыннан баш мие күренеп тора, ләкин дустын чәйскән ничек итсә итә алып кайта. Мансур ага чын дуслыкның кадере бәхәссез ди. Күз алдында минем каршыдагы, кырыйдагы әллә граната булды, немецларга. Әллә үзебезнеке, анда үзебезнеке дә безгә ата, тегеләрдә шунда та. Менә шуны әйттереп, менә шунда мин менә шушы күзгә инде килеп тиде инде. Бик хисап кына ани осколка. Һәм мин хәтерлим шуны. Bu немецләрнең 2 февраль бит ул. Кыш көне 2 февраль. Аларның траншейлары билдән генә ашы траншейдан барган чагында Хадимулла да минем белән йөрде. Мансур абый түземсезләнеп, бөек җиңүнең 75 еллыгын көтә. Җиңү алып килгән көннәрнең кадерен белеп, дус һәм тату яшәү яшь буынга бездән иң зур теләк ди ул. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.